9 апрель көнне район үзәк китапханәсендә әлеге истәлекле датага Бөтендөнья авиация һәм космонавтика көненә багышланган «Кеше, галәм, космос» дип исемләнгән тематик танып белү сәгате үткәрелде. 1977-1979 елларда космонавтларның космоска очуын тәэмин иткән легендар үлчәү комплексының бер карабында хезмәт иткән якташыбыз Русия космонавтика федерациясенең башкорт төбәк бүлеге рәисе ярдәмчесе Хөснуллин Илдар Җәүдәт улы тематик сәгатькә чакырылган иде. Илдар Җәүдәт улы чарада катнашучы Тәлгать Рахманов исемендәге урта мәктәп укучыларына хезмәтенең ничек һәм кайда узуы, нинди сугышчан биремнәрне үтәве һәм иң кызыгы аның хезмәте космос белән ничек бәйле булуы хакында сөйләде. Илдар Җәүдәт улының чыгышы слайд-презентация, хезмәттәге кызыклы фоторәсемнәр белән үрелеп барды. Мин спорт ротага киттем. Мин как кандидат мастер спорта нормативын күрсәткән. Без 8 малай Новокуйбышевска китәргә тиеш идек. Покупательләр килмәделәр, без калдык. Сборный пунктта 11 көн яттым сборный пунктта. 76 елның октябрендә призываться иттем, ноябрьдән 11-дә 7-сендә генә киттем. Морская пехота белән Владивостокка. Мин анда күп тикшерүләрне ашап үткәч, мине учебный отрядка җибәрделәр Урское островка. Поспелова, менә бүгенге көндә анда университетлар төзеп бетерделәр. Күпрели шулай белән Поспелова белән соединили инде. И шуннан соң әйбәт күрсәткечләр, наверное, күрсәткәнгә укыганда да, анда да спорт белән заниматься биючи. Мин биючидән биеп тә жүргәч, мин шушы Камчаткага, шушы соединениегә эләктем. Но служить иткәндә без шундый соединение бар икәнен беләдек. Мин шушы язмыш, шушы Сибирьгә алып килде, үзе алып килде. Мин очень рад. Дәшет калырга кыстадылар. Элекке вакытта нәрсә дип әйтәләр ул теге рухи көч кайдар тарталар ебезен. Тагында әллә кайсы җирләрне күрәсе киләдер. Мине тормыш Норильскка килеп башлады. Аннан кайтты. Ана Казанда танковый училище, аннан мәктәптә укыта башлады. 40 ел хәр була мәктәптә укыта башлады. Алла бирсә. Бүгенге көндә? Бүгенге көндә пенсия яшендә булсам да мәктәптә эшләп йөрим. Военно-патриотик эш белән шөгыльләнәбез, парадтар үткәрәбез, юнармистлар белән эшләбез, сборлар үткәрәбез, ярышлар үткәрәбез. Үзебезнең теләк. Менә полиатлон ярышлары ул безнең ниләр преподавательләрнең инициативасы буенча эшләй башлаган. И безне поддерживать Дастафның рәисе нык күп роль уйнай. Безнең өчен генә түгел, Илеш районының халкы өчен дә, районның үзәге өчен дә. Ул безнең Дастаф бүгенге көндә штаб. Именно без анда җыелабыз, без анда шушы менә бүгенге көн 14нче елда бер парад хәзерләнә башлайбыз. Шунда решать итәбез, ничек үткәргә парасны эшләрен принимать итәбез, без ана кереп администрациягә барабыз, главага керәбез. Менә шушлай эшләйек дип, шундый эш белән эшләйбез инде. Бу эштән туктаплар микән, белмәйм инде. Шулай ук чара барышында кешенең космоска беренче очуы турында видеороликлар күрсәтелде. Танылган космонавт Юрий Гагарин хакында да сүз алып барылды.